Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 23 август дүшәнбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме шушы минутта безнең белән булган һәрбер тамашачыга күтәренке кәеф, файдалы атна башы теләп калабыз. Тарихка бүгенге көн нинди вакыйгалар белән кирип калган, алдагы минутта шул турыда булыр. 1943 елның 23 августында Курск бәрелеше вакытында Совет гаскәрләре фашистларны җиңеп, дошманнарны 140 километрга чигендереп, Орел, Белгород, Харьков шәһәрләрен азат итәләр. 49 көн барган Курск бәрелеше биек җиңүне якынайткан иң төп орышларның берсе. 1935 елның 23 августында Мәскәү Кремль каланчаларында урнашкан ике башлы бөркетләрне йылдызларга алыштыру турында карар кабул ителә. Урал асылташларыннан ясалган беренче йылдызлар 2 елдан соң кызыл, якут йылдызларга алыштырыла. 1913 елның 23 августында скульптор Карл Якобсон Андерсон әкиятләренә нигезләнеп эшләнгән русалочка һәйкәлен куя. Копенгагенга бүләк иткән һәйкәл Даниянең символына әйләнә. Без туры эфирдә эшлибез, көннәрегез матур үтсен дигән теләктә калып дәвам итәбез. Тиздән Казанда узачак чираттагы мөселман кинофестиваленең төп яңалыгы кино базары узудыр мөгаен. Аның максаты үзебездә иҗат ителгән фильмнарны кинотеатрларда күрсәтү мөмкинлеге. 17нче тапкыр үткәреләчәк фестивальгә кагылышлы сорауларны мин фестивальнең башкарма директоры Миләүшә Айтугановага юллыйм. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, Миләүшә ханым, исәнмесез? Хәерле көн. Бик шатбыз сезне күргә. Мин дә бик шат. Дүшәнбе көнендә. Менә мөселман киносы дигәч тә күпләр фестивальгә мөселман диненә кагылышлы фильмнарны гына кабул итәләр һәм күрсәтәләр дип ялгышалар, минемчә. Юк, алай түгел, чөнки безнең беренче елдан ук башла, безнең шундый бер девиз бар. Русча әйтсә инде от диалога культуры диалога. Әлбәттә, монда төрле илләрдән, төрле дин әһелләре фильмнарны җибәрә һәм безнең менә шул толерантлык дигән төп вазифа шул төрле илләрдән, төрле милләтләргә, төрле диннәргә мөмкинчелек бирәбез. Һәм шулай ук фестивальгә кабул ителгән фильмнар билгеле бер шартларга туры килергә тиеш. Анда секс булмаска тиеш, анда насилие, агрессия һәм менә шундый тискәре күренешләр булмаска тиеш. Шундый яхшы, матур фильмнарны кабул итәбез. Кино базары дип әйтеп киттек инде һәм бу фестивальнең төп яңалыгы дип әйттек. Менә бу ни өчен эшләнә? Беләсезме, бу бик зур проблема Россиядә. Регионнарда төшерелгән фильмнарны бер кайда күрсәтеп булмый. Ягъни менә мәсәлән Татарстанны алыйк. Без күп кенә фильмнарны төшерәбез, ләкин федераль челтәрләргә без чыга алмыйбыз. Аны Россиядә күрсәтү бик авыр. Ни өчен шулай ул? Чөнки федераль челтәрләр, алар күпчелеге шул Голливудта төшерелгән фильмнарны алалар һәм Россия тарафыннан алар милли фильм дип атала ул законда, канунда. Ләкин алар күпчелеге шул фонд, кино фонды биргән акчага төшерелгән, бу инде Россия кинолары. Ә менә милләтләр һәм милли регионнар эшләгән фильмнар, алар берничек тә эләгә алмый. Мисаллары бар, әлбәттә, Якутиядан, Башкортстаннан бер-ике фильмнар бәлкем күргәнсездер, ләкин тулайым алганда Россиядә төшерелгән фильмнар, алар шул челтәргә эләгә алмый. Шуңа күрә без аларны таныштырып, менә шул бөтен регионнардан кем фильмнарны төшерә бер яктан, бу инде сатучылар була, һәм әле сатып алучылар да була. Чөнки анда дистрибьюторлар, төрле муниципаль кинотеатрлар вәкилләре, төрле бәйгесез дип әйтик инде продюсерлар, независимый дип әйтәбез инде ул шул. Бәйгесез продюсерлар. Менә шулар карап, бу фильмнарны бәлки үзләренең кинотеатрларга алып, дистрибьюторский шул каталогларга. Һәм инде төп максат безнең менә Россиядә төшерелгән кинофильмнардан каталог төзү. Ягъни менә төрле кеше ачып менә шулардан, шул фильмнардан сайлап, үзләренең кинотеатрларга алырлык менә шундый мөмкинчелек бирәбез, Алла бирсә.
Быелгы фестивальнең кино күрсәтүе документаль кинодан башларга булгансы, документаль фильмнан. Бу нәрсә белән бәйле? Бу һәр елны, һәр фестивальнең ачылышы дигән менә шундый бер фильм күрсәтә. Гадәттә ул безнең нәфис фильм иде, тулы метражлы, ә быел безнең сайлау комиссиясе тәкъдим итте бик матур бер фильмны. Бу «Дни и века Чингиза Айтматова» дип атала. Ни өчен нәкъ менә шул фильм? Чөнки беренчедән Чингиз Айтматовның әле 1986 елда Исык күл форумында әйтелгән бер фикере бар. Менә бу дөньяның киләчәге мәдәният һәм сәнгать эшмәкәрләре кулында дигән. Менә шундый бик тирән фикер. Ул бүген дә актуаль, минемчә. Һәм икенче сәбәп дип әйтик инде, ул безнең Күкмарада Чингиз Айтматовның әнисенең әнисе дип әйтик инде. Туган һәм менә нигездә шул инде Чингиз Айтматовның монда соңгы тапкыр килүе дә ул нәкъ шуның белән бәйле иде. Ул әнисенең каберенә бармакчы иде һәм бик тәфсилләп бу мизгелләрне Минтимер Шәрипович сөйли, беренче президентыбыз. Гомумән алганда да Татарстаннан бик күп кенә шундый күренешләр бар. Шуңа күрә без килештек сайлау комиссиясе белән һәм менә шул фильмны бөтен кинотеатрларда, безнең площадкаларда карарга була. Татарстан киносы бүгенге көндә менә нинди хәлдә дип сорамакчы булам. Фестивальдә катнашамы? Бу быел безнең рекорд. Чөнки һәрбер халыкара номинациясендә безнең татар фильмы бар. Әйтик, тулы метражлы фильмнар арасында Исәнмесез Илдар Гафаровның фильмы, Бер үзе дигән фильм бар, бу Булат Минкинның. Документаль фильмнарның әлбәттә шулай ук безнең 2 фильм бар. Һәрбер номинациядә әле аңа кушылып, тагын бер безнең бит әле милли номинация бар. Национальный конкурс дигән, анда 10 фильм. Быел безнең бик күп режиссерлар, продюсерлар кызыл киләмгә дә чыгачак, чөнки күп кенә фильмнар Татарстаннан. Мин уйлыйм, гомумән алганда Казан мөселман киносы фестивале ул иң беренче чиратта ул безнең кинода эшләгән кешеләр өчен. Ул безнең өчен бәйрәм булырга тиеш. Һәм быел менә нәкъ шулай килеп чыга да, чөнки бик күп кенә безнең режиссерлар, продюсерлар, операторлар катнашкан бу фильмнарны иҗат итүгә һәм менә шул иҗат җимешләрен без фестивальдә күрәчәкбез. Казан тамашачысы әлеге фестивальне үз итте инде күптән яратып өлгерде. Нинди мәйданчыкларда күрсәтәчәксез, тамашачы килә аламы анда? Әлбәттә, бушлай бөтен фильмнарны күрсәтәбез. Родина кинотеатры һәм Мир кинотеатры. Төрле программалар монда, әлбәттә, без инде менә бу көннәрдә, бу атнада безнең сайтта бөтен программа булачак. Аны карап, сайлап, нинди фильм ошый, шул фильмга килергә була. Анда әлбәттә конкурска да кергән фильмнар бик күп һәм безнең әле конкурстан тыш та бик зур программа. Әлбәттә, килегез, сез дә килегез. Тамашачыны да чакырам, чөнки бу бик зур бәйрәм. Без инде фестивальгә үз чиратыбыздан бар тик уңышлар гына теләп калабыз һәм инде менә сез мактап киткән безнең татар киносы үскәннән үссен. Үссен. Иншалла. Бик зур рәхмәт сезгә бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Көнегез матур, уңышлы үтсен. Уңышлар сезгә дә. Рәхмәт. Без дәвам итәбез. Татар халкының данлыклы улы Салих Баттал хәрби очучы һәм шул ук вакытта язучы буларак та билгеле. Аның ачы язмышы турында фәлсәфәче, язучы Рабет Батулла сөйләп китеп, шәхесне күбез өчен яңа яктан ачыр. Ассаламу алейкум, исән саулармысыз, хөрмәтле туганнар. Бүгенге тапшыруыбызның мәвзугы Салих Баттал булыр. Ғажап дәрәҗәдә күп кырлы талант иясе. Менә бирсә бирә бит кешегә. Бүтән эшкә кагылган чиракта да аның эше барып чыга. Ул хәрби ишүче, летчик, испытатель. Беләсезме? Иң беренче по икенче самолетларында, фанерлы самолетларга, парашютларны сынарга Салих Баттал һавага менә. Чкалов белән бергә, Анисимов дигән учучылар белән бергә шул сынауны үтәләр анда име.
Япон сугышы алдыннан шаккатка шиме. Аның турында китапта да язылган Клементовский деген китапта анда үзе хәрби ишүче Салих Баттал турында бик югары фикердә. Эшне төгәл башкаручы татар җегете ди. Һәм ул аның шигырь язганын да белми. Соңыннан гына белә. Салих Баттал шагыйрь. Муса Җәлилләр белән бергә, Назим Хикмәтләр белән бергә Мәскәүдә шагыйрь буларак өлгерә. Ана бик батыр сугышчы. Ул сугыштан исән-сау кайта. Менә аның рәсеме, ишүче буларак төшкән рәсеме. Менә ул японнарга бомба ташларга барганда аста крейсерлар йөзә. Ул белә Салих Баттал. Крейсерның яртысы татарлардан тора, татар солдатларыннан име. Шуннан Салих Баттал шул кадәр шаян кеше име. Телеграмма суга, аска, крейсерларга. Җегетләр бирешмәгез, дошманнарны кыйрлагыз, тармар итегез ди. Шуннан крейсер капитаннары аптырыйлар, ниндидер катирован телеграмма килде, аңламыйбыз диләр. Шуннан соң бер капитан аңлый, крейсерның капитаны тукталып, бу татарча булырга тиеш дип татарларны җыя. Татарларны җыя да шуны укый. Шагыйрь Салих Баттал дигән исем була аның астында. Кызык бит ул бит, сугышка үндитекләрне үзе һавадан бомба ташларга бара. Японнар сугышына бит. Менә сугыштан кайткан аның хәлләре бик мөшкилгә әйләнә. Беләсезме? Совет вакытында инде үзегез беләсез бит инде. Аны партиядан чыгаралар. Батыр сугышчыны партиядан чыгаралар. Син совет кешесе лайык түгел дигән шикелле бер паемыз өчен. Һәм яңадан партияга кабул итәләр. Ләкин ул ялгызлыкта үлә. Хатыны үлгән, балалар айрым-чөйрем яшиләр име. Һәм ул салкын көнне аяклары сызлаган аркасында җылыткыч сатып ала да, шул җылыткычка замикания булып янгын чыга. Һәм Салих Баттал, 1000 үлемне кичкән Салих Баттал үз фатирында янып үлә. Менә шундый фаҗига. Мин Клементовскийга хат яздым, аның китабын укып. Менә мин ди ул шундый батыр сугышчыны ди, әле ул җитмәсә шагыйрь дә икән ди. Аның язмышы белән кызыксынам, кайда микән ул дип яза. Мин аңа җавап яздым. Әйе, ул үзенә тугры булып калды. Ул янды, туры мәгънәсендә дә янды. Һәм янып үлде. Коммунист буларак янып үлде. Менә шундый кыен хәлдә, кыен язмышлар белән сезне мин әкрен таныштырам. Хәзергә саубуллашабыз. Салих Баттал ул улы Тигәнәле дигән авылдан. Менә аның турында бәйт тә бар. Тигәнәле дигән авыл турында бәйт. Алар теге бунтар авыллар алар. Салих Баттал да бунтар иде, һәр вакыт бунтар иде. Туры сүзле иде. Авыр туфрагы җиңел булсын. Урыны җәннәттә булсын Салих аганың. Сау булыгыз. Барыгызга да хәерле көн теләп дәвам итәбез. Һәр театр өчен яңа сезон ачу зур вакыйга. Артистлар тамашачы белән очрашу көтә, тамашачылар исә үз чиратларында премьералар. Әкият Курчак театр артистлары, студиябыз кунаклары театрның яңа 88-нче сезоны турында сөйләргә әзер булып торалар. Үзләрен әйдәгез әле сәламлик. Хәерле көн, исәнмесез, кадерле кунакларыбыз? Исәнмесез. Шулай итеп, Әкият Курчак театрда яңа сезон ачып җибәргә җыенып тора, һәм инде тамашачы кайчаннан алып спектакльләрегезгә килә ала, кайчаннан алып тамашачыны көтәсез? 88-нче театраль сезон безнең 11 сентябрь ачыла. Ул безнең 2 спектакль белән ачыла.
87 сезонның премьерлары белән. Беренче спектакль ул рус тамашачысына, ул Маугли спектакле, һәм икенче спектаклебез татар тамашачысына Кәтүкнең сихри төшләре спектакле. Һәм 24 сентябрь безнең премьер спектакль көтелә. Ул Алиса в стране чудес спектакле, режиссеры безнең театрыбызның сәнгать җитәкчесе Илгиз Зәйниев. Шуннан да менә сезнең театрның үзенчәлеге бар. Балалар өчен спектакльләр куясыз, олылар өчен спектакльләр иҗат итәсез. Рус телендә, татар телендә сайлап алу мөмкинлеге бар тамашачыныкы. Әйе, һәм минем белүемчә, әле яңа сезон сезнең өчен фестивальләрдән дә башланып китә икән. Әйе, чыннан да безнең әйтеп үткәнебезчә, былтыргы сезонда спектакльләр бик күп иде. Бу сезонда да спектакльләр күп булачак, шулай ук фестивальләр, гастрольләр һәм лабораториядә узачак. Беренче булып 30 сентябрьдән 5 октябрьгә кадәр Татар дәүләт әкият курчак театры Шүрәле яңа фантазия спектакле белән Белгород шәһәренең Белгородская забава дигән фестивалендә катнашачак. Әлеге спектакль үзенчәлекле спектакль. Аны идея буларак Рөстәм Абязов безнең сәнгать җитәкчесе Илгиз Зәйниевкә тәкъдим итә. Илгиз Зәйниевнең либреттосы, Фәрит Яруллин музыкасы, баш рольдә, төп рольдә Татарстанның халык артисты Илдус Габдрахманов, Шүрәле Камал театры артисты һәм Сөембикә образында мин. Һәм тагын безнең тагын бер фестивальгә бару планлаштырыла. Ул исә Чебоксар шәһәренә Карусель сказок фестивале. Анда безнең рус труппасы бара. Ул Пой Курай, играй Шумбай спектакль белән. Гастрольләрне әлбәттә инде артистлар көтеп ала торгандыр. Сездә шул исәптән кайларда чыгыш ясарга ниятлисез? Ноябрьдә безнең театрга Хабаровск шәһәренең һәм Кемерово шәһәренең Аркадий Гайдар исемендәге Курчак театры киләчәк. Узган сезонда рус труппасы анда гастрольләр белән катнашкан иде. Татар труппасы да ләйсән булды. Татар труппасы да. Хәзер без аларны үзебездә көтәбез. Тагын әйтеп үтәсем килә, безнең театрда зур премьера буларак ул Мырау Батыр спектакле булачак. Мырау Батыр мюзиклын телевизордан карап үскән әтиләр кайчандыр бездә атаклы сериал иде Мырау Батыр, архивларда саклана. Һичшиксез нәниләре белән безнең спектакльгә килерләр дип ышанып калабыз. Мырау Батыр 29 октябрь булачак. Тагын бер премьераны әйтергә уттым. Барон Мюнхгаузен әсәре премьерасы булачак бездә. Аның режиссеры булып Рафаэль Тагиров булачак. Рәссамы спектакльнең Сергей Рябинин, безнең баш рәссам театрның, композиторы исә Юрий Чаплин булачак. 26 ноябрь. Алла бирсә сау булса. Бу Чаплин безнең шулай ук танылган музыкантыбыз, республикабызның танылган музыканты. Гадәттә сезон башлану алдыннан артистлар белән очрашу була. Бөтен труппа очраша, сөйләшә, фикерләр алышыналар. Сездә уздымы әле ул? Әлбәттә, 13 август без инде җыелыштык, сөйләштек. Планнарны кырдык. Планнарыгыз чыннан да бик зур икән, бик күп икән. Һәм сезгә бары тик кызыклы сезон теләп каласы килә. Тамашачы артканнан артсын. Һәм инде менә бу гастрольләрегез, фестивальләрегез барысы уңышлы булсын. Сездә алдагы көннәрдә көтеп калабыз. Яңа премьералар турында, яңа спектакльләр турында сөйләп китерсез. Рәхмәт. Көнегез уңышлы булсын. Исән булыгыз. Рәхмәт сезгә дә шулай. Тапшыруыбызны арабыздан күптән түгел генә бакый дөньяга күчкән, татар музыка сәнгатенә зур өлеш керткән танылган музыкант, фольклорчы Харис Нигъмәтҗанов җитәкчелегендәге телевидение фондында сакланган ансамбль чыгышы белән тәмамлыйбыз. Һәр көнегезне матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.